Узган шимбәдә Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында яңа ел чыршысын ачу тантанасы узды. Сәхнәдә әкият балалар яратып карый торган мультфильм геройлары катнашында тамаша күрсәтелде. Һава торышының салкын булуына карамастан, зәйлеләрнең бәйрәмдә актив катнашуы сөендерде. Район башлыгы үз чыгышында 2нче ел инде ковид пандемиясе шартларында яшәвебезгә карамастан, безнең уңышларыбыз бар диде. Бергә мотор итеп эшләргә, киләчәктә дә үзебезнең зәебезне мотор итеп кешеләребезгә яшәргә, эшләргә, ял итәргә барлык мөмкинлекләрне тудырырга. Якынлашып килүче бәйрәмнәр белән сезне, дуслар, зәйлеләр. И теперь, по доброй традиции, уважаемый Разив Галеевич, просим вас зажечь огни на главной елке нашего города. Мәйданга җыелган халык тын калып яңа ел бәйрәме бизәге чыршының утларын кабынуын көтә. Один, елочка, гори! Какая красотища! Карның көттүреп кенә явуына карамастан, җаваплы хезмәтләр кар шәһәрчеген тиешле срокка ясап өлгерттеләр. Төрле төстәге утлар, иске һәм яңа ел символлары, жугалаклар, күңелле музыка әллә каян зәйлеләрне үзенә тартып торды. Купшы чыршы һәркемне таң калдырды. Быел ул башка еллардан аермалы буларак яңа һәм аеруча үзенчәлекле. Районыбызның иҗат коллективлары чыгышлары бәйрәмгә аеруча ямь өстәде. Бу көнне Искезе һәм Мирный бистәләрендә яңа ел күрке чыршы ачу чарасы узды. Адилә Вурханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.